Николаевка районы Татар Сайман авылында гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Абдулманова Фәнүзә Өмәр кызы бүген 25 октябрь көнне үзенең 50 яшьлек алтын юбилеен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Иршат, кызлары Алсу һәм Айгөл, апасы Фәридә котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан тормыш иптәше, сөекле әнкәебез күп балалы гаиләдә 5-нчесе булып, якты дөньяга аваз сала. Тырыш, акыллы, тәүфыклы, сабыр кыз булып үсеп җитеп, мәктәпне тәмамлап Новоспасское эшчеләр поселогында һөнәри белем үзләштерә. Кулына дипломын алган яшь белгеч буларак, туган авылына кайтып, мәктәптә пешекче буларак хезмәт юлында башлап җибәрә. Озак еллар әлеге мәктәптә сәркәтиб вазифаларында башкара. 30 ел элек мин сөекле кешемне мәңгелек яр итеп, тату гомер кичерә башладык. Олы мәхәббәтебезнең билгеләре булып күркәм гаиләдә 2 шәшкәдәй кызларыбыз да үсеп килә. Яраткан тормыш иптәшем, бәхет шәшкәм дип атарга рөхсәт ит сине. Мин бик бәхетле, үз гомеремдә сине очратып гаилә корганыма. Син олы йөрәкле, киң күңелле кеше. 50 яшь ул ярты гасыр. 50 яшь ул хатын-кыз өчен иң гүзәл чор. Яңадан шәшкә атып, яшәештә яңа дәрт сулыш алып яши башлыйсың. Мин сиңа шул мәлдә көч һәм дәрт, саулык һәм сәламәтлек телим. Бер-беребезгә терәк, кирәк булып, язсын игелекле гомер итәргә. Насыйп булсын гомер көзебездә бергә парлап тигезлектә яшәргә. Пар канатым булып яшә мәңге, сөю хисең бер дә сүнмәсен. Ишегебезне ачып бер кайчан да өебезгә бәхетсезлек кермәсен. Матур күңелле әниебез, кояштай һәм айдай балкып, безгә нур сибүчебез. Йөрәктән чыккан иң җылы теләкләребезне кабул итеп алсаң иде. Аллаһының мең рәхмәте яусын сиңа. Озын гомер, тән сихәтлеге, саулык, күңелеңдәге җан җылыңның нуры сүнмичә, сүрелмичә, безгә яшәеш чыганагы булып торуыңны телибез. Әтиебез белән бергә тигезлектә, татулыкта озын-озын гомер кичерергә язсын. Әниебез безнең чын хатын-кыз, ул бар якка да уңган. Аш-су дисеңме, өйдә җылылык, матурлык булдыру дисеңме, барысы да хәленнән килә. Без бөтен яктан да анардан тик үрнәк алып яшибез. Ул гомердә дә әрнүле, әшәке сүзләр әйтми. Раббым үзе аңа бу матур тормышы өчен ике дөнья бәхет сәгадәте насыйплар кылсын. Мин җәйләргә тиңлим сине, әнкәй. Шундый җылы синең кочагың. Яшәгезсез әтием белән икәү сүндермичә яшәү учагын. Ак яулыклы, ак күлмәкле әниебез, күңелең синең изге терәктә. Рәнҗетмәдең бер кемне дә, әнкәй, син һәр вакыт безнең йөрәктә. Даладай күңелең, кояштай йөрәгең, күпме наз, җылылык бөркелә. Барысын кичереп, көч биреп яшәүче, изге җан әни син бер генә. Без бәхеттә, әнкәй, син булганга, балам диеп эзелеп торганга. Рәхмәт әйтеп, баш иябез сиңа, бүген туган көнең булганда. Кадерле Фәнүзә Умяровна, якыннарыгызның матур теләкләре чынга ашсын, аларның музыкаль бүләгендә кабул итегез. Нурым
гомер бәйрәмең, шатлык сибә йөзең җиһанга. Җырчы сандугач мин, очар карлыгач мин, янәшәм дә тик